Исәнмесез турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова бүген программада. Президент Владимир Путин Татарстанга килде. Аның эш сәфәрен Фәрүзә Мәҗитова күзәтә. Банкротлык турында бәхәсләр һәм суд эшен цифрлаштыру. В прошлом году суды общей юрисдикции приняли более 500 тысяч заявлений в электронном виде. Россиядәге суд эшенең 2018 елгы йомгаклары хакында Рания Абдрахманова. Күп функцияле үзәкләрнең эшләре арта. Здравствуйте. Что вы хотите? Быелдан тагын нинди хезмәтләр өстәлде? Яңалыкларны беренчеләрдән булып Руслан Хидновта белеп кайтты. 3 бүлмәле фатирны бушка. Башта без менә карар чыгардык салырга, төзергә. Леногорск фермеры авылга белгечләрен ничек җәлеп иткән? Филүзә Хамидуллина. Бүген төштән соң Казанга Россия президенты Владимир Путин килде. Он аэропортта Идел-Буй округындагы вәкаләтле вәкил Игорь Комаров президент Рөстәм Миңнеханов каршы алды. Ил башлыгының эш программасы тыгыз, социаль объектлар караудан тыш бөтен Россия халык фронты белән җыелыш уздыру, төзелеш турында киңәшмә. Иннополиска да барды. Хәзер бу очрашуларның һәммәсе турында тәгаенрәк. Владимир Путин программасындагы беренче тукталыш Казандагы Мәскәү исемендәге мәдәни үзәк. Ремонттан соң бу бина заманча, яшьләр дә, өлкәннәр дә килергә ашкынып торган урынга әйләнде. Президент монда җәмәгать урыннарын шулай үзгәртеп булу тәҗрибәсе белән таныштырдылар. Бу проект Татарстанда берничә ел дәвамында тормышка ашырыла. Парк, сквер, ял урыннары шәһәрләрдә генә түгел, авыл районнарында да барлыкка килде. Моннан тыш ОНФ тарафдарлары белән очрашканчы Владимир Путинны Казандагы яңа комплекс макетын күрсәттеләр. Очрашуга күчкәч, президент илкүләм проектларны гамәлгә ашыруда халык белән киңәшү, фикер уртаклашуны Казаннан башлыйбыз диде. Теманы Фәрүзә Мәҗитова дәвам итә. Президент Владимир Путинны яңарган Мәскәү үзәгендә кабул итәләр. Бу шәһәрдәге яңа проект. Иске биналарга заманча сулыш өрү. Хәзер монда әбиләр дә рәхәтләнеп йөри. Наши дамы, они занимаются не только рукоделием, они кочуют, где-то лучше садоводчество преподают, где-то лучше танцы преподаватель. Алар кул эшләрен президентка да күрсәтә. Үзләре әйтмешли, өйрәнергә бер кайчан да соң түгел. Өйдә утырмыйбыз. Гел шушында көн сайын то биюгә, то нигә, даже вот мин английский языкка җыри башладым. Ә күрше бүлмәдә балалар роботлар җыя, яшүсмерләр бии. Бер бинада мәктәп балалары да пенсия яшендәге өлкәннәр дә шөгыльләнә. Монда 50-гә якын түгәрәк эшли, аларның күбесе бушлай. Ачылганына ярты ел. Шушы вакыт эчендә әлеге урын районның гына түгел, башкаларның иң популяр мәдәни үзәгенә әверелде. Добрый день, уважаемые друзья. Бу үзәктәге төп сөйләшү бөтен Россия халык фронты тарафдарлары белән. Сүз шәһәрдәге уңайлы мөхит, аны булдырганда килеп чыккан проблемалар турында бара. Торак Владимир Путин игълан иткән ил күләм проектларының берсе. Аның буенча халык белән бергәләп киңәшләшә башлыйлар. Сегодняшними мероприятиями в Казани я хочу начать целую серию подобных встреч, совещаний и обсуждений. О чем идет речь? Речь идет о том, что мы запускаем, как вы это хорошо знаете, целую серию, набор национальных проектов, которые должны обеспечить наше движение вперед. Залда зур предприятие башлыклары, иҗтимагый оешма җитәкчеләре, актив яшьләр утыра. Халыкны тораклы итү, җәмгыять үсешенең төп нигезе, диде президент Владимир Путин. Бу өлкәдә килеп чыккан иң зур проблема өлешкә кереп фатир алуда алдану. Быелдан йортны төзүчеләр белән түгел, банклар белән генә килешү төзеп булачак. Я и хотел встретиться сначала с вами, поговорить на эту тему и с представителями общественных организаций, и с представителями бизнес-кругов, которые в этой сфере работают и работают не один год, послушать ваше мнение, услышать, что вас беспокоит. А после этого мы встретимся с коллегами из Президиума Госсовета и примем соответствующие решения, которые будут транслированы на всю страну. Шүп реформасы да көн үзәк мәсьәлә. Хәзер тарифлар фатир мәйданыннан түгел, анда яшәүчеләр саныннан исәпләнә. Аз кремләр өчен субсидия каралганмы, дип тә сорадылар Владимир Путиннан. В малометражных квартирах живет все-таки наиболее социально незащищенная часть наших людей. Количество отходов увеличилось. Государство обязано обратить на это внимание. Она требует объединения усилий и граждан, и государства, муниципалитетов, регионов, всех. Но она должна быть грамотным образом и с минимальными
с минимальным ущербом, с минимальной нагрузкой на граждан реализованы. Это безусловно. И здесь еще очень много вопросов. Яш архитектор Анастасия Еременкина Казан онкология диспансерында зәвыклы ремонт булмау, бинаның шыксызлыгы борчый. Безусловно, все, что идет на пользу людям, нужно использовать. И мы пообсуждаем, в каком объеме и в какие программы можно вставить и реализовать эти идеи, о которых вы сказали. Казанның кайбер микрорайоннарында мәктәпләр проблемасы бар. Сыйныфлар җитмәгәч, балалар 2 сменада укырга мәҗбүр. Президенттан мәктәпләрне 2 катлы гына түгел, 3-4 катлы итеп салуны сорадылар. Это главный архитектор должен решать Казани. Владимир Путин сорауны Казан мэры Илсур Метшинга юллады. Ну, как вы считаете, можно это сделать? Наверное, 114-я школа, да? Так точно. Учитель истории обществознания высшей категории. Владимир Владимирович, это исторический наш густонаселенный район, вокруг промзона, замечательный коллектив и замечательные педагоги. Благодаря Строить этому... будете или нет? Будем, Владимир Владимирович. И там в 2 смены люди собрались из-за исторически влюбленного в коллектив педагогов. Соседняя школа, 48-я, буквально рядом. Есть опыт, который мы сейчас объединяем школой. За счет этого начальные классы мы разгрузим, и они будут учиться в 1 смену. Кайбер категория гражданнар өчен ташламалы ипотека бирә башлау турында сүз булды. Соң яшьләр кечкенә шәһәрләрдә үз иҗатларын күрсәтү мәйданы сорый. Әйтик, фотограф, дизайнерлар өчен күргәзмәләргә муниципаль биналар бирү тәкъдиме яңгырады. Бу урында Владимир Путин Казанның ни рәвешле үзгәрүен дә әйтә. Какая огромная работа проведена Казанью и Татарстаном за предыдущие годы. Это один из самых динамично развивающихся городов страны. Очрашу 2 сәгать барды. Анда катнашучылар президент белән очрашуның ачыктан-ачык булуын билгеләп үтә. Фәрүзә Мәҗитова, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Бүгінгі очрашуда Владимир Путин Рөстәм Миңнехановны көчле җитәкче дип атады. Бу сүзләрне нигезләп Татарстанның Россия төбәкләре арасында алдынгы республика булуын билгеләп үтте. Рустам Нургалеевич, он крепкий руководитель. И в числе субъектов федерации с хорошими показателями развития Татарстан одно из первых мест занимает. Бүген Владимир Путин легендар узышчылар КамАЗ-мастер командасы вәкилләре белән дә аралашты. Перу буйлап 3000 чакрым юл, 40 экипаждан үстен чыгу, бу татарстанлылар тырышлыгы. Эдуард Николаев Дакар раллиендә йөк машиналар арасында финиш сызыгын беренче булып узган иде. Быел җәй спорт дөньясында зур вакыйга ефәк юл раллие көтелә. Команда Владимир Путин әлеге узышны карарга да чакырды. Без федераль үзәктән ярдәм итәбез бюджет-ара мөнәсәбәтләр кысаларында төбәкләрдә алданган өлешчеләр белән бәйле проблемаларны истә тотабыз. Һичшиксез бу эш дәвам итәчәк, диде президент Владимир Путин Иннополиста. Монда кичке 7-дә Дәүләт Советы президиумының киңәйтелгән утырышы башланды. Анда республика өлкә башлыклары катнаша. Яңа шәһәрдә хәзер хәбәрчебез Гөлназ Сайфетдинова эшли. Гөлназ, 9-нчы яртыга нинди яңалыклар бар? Уртак фикергә килә алдылармы? Хәерле кич, Айгөл. Утырыш инде 1 сәгатьтән артык бара. Владимир Путин җитәкчелегендә республика, өлкә башлыклары, банк вәкилләре, министрлар, шулай ук төзелеш оешмалары җитәкчеләре халыкның тормыш шартларын яхшырту турында фикер алыша. Наша задача – расселять аварийное жилье, причем в больших объемах, чем его образуют. То есть свыше 2 миллионов квадратных метров в год. И на такой уровень мы обязаны выйти не позднее 2023 года. Только так мы сможем не просто латать, а реально обновлять жилой фонд страны. Бүген күтәреләчәк барлык мәсьәләләр милли проектта чагылыш тапкан. Хәл итәсе проблемалар күп. 1-нче июльдән төзелешне финанслау тәртибе үзгәрә. Банкларга йөкләмә арта. Күчеш җиңел булмаячак, моңа әзер торырга кирәк, ди Владимир Путин. Она должна быть безопасной и необременительной для граждан, защищать людей от избыточных рисков при покупке жилья, а также позволит выстроить отношения участников рынка между собой на более устойчивой, профессиональной, цивилизованной основе. Өлешләп түләүдә катнашучыларга ярдәм итү кирәклеген ассызыклый президент. Шулай ук ипотека процентларын киметү мәсьәләсенә дә бүгенге утырышта тукталырга тиешләр. Утырышның күп өлеше журналистлар өчен ябык ишекләр артында уза. Карарлар хакында соңрак билгеле булачак. Айгөл. Рәхмәт, Гөлназ. Иннополиста безнең хәбәрчебез Гөлназ Сайфетдинова эшләде. Хәзер башка темаларга. Россия халкы судларга иң күбе коммуналь тармакта бәхәсләр чыкканда мөрәҗәгать итә. Соңгы 4 елда шундый шикаятьләр саны 3 тапкырга арткан. Әмма чит ил гражданнары тарафыннан уллыкка алу буенча эшләр кимегән. Бу хакта бүген илкүләм хөкемдарлар утырышында хәбәр иттеләр. Киңәшмәне видеоконференция режимында 200 урында карыйлар. Системадагы үзгәрешләр һәм яңалыклар хакында Рәни Абдрахманова.
Бүген судларда иң күп карала торган мәсьәлә торак коммуналь хезмәт өчен түләмәү. Узган ел илдә шундый 7 миллионга якын эш тикшерелгән. 140 миллиард сум акча кайтарылган. Бу хакта бүген Россия югары суды рәисе Вячеслав Лебедев сөйләде. Икенче урында кредит бурычлары. Бу категориядә 5 миллион 600 мең эш каралган. Былтыргы белән чагыштырганда 2 миллионга диярлек күбрәк. Таләпләре канәгатьләндерелгән гражданнар 830 миллиард сум акча түләтә алды. Бу һәр шикаят буенча 164 мең сум чыккан дигән сүз. Торак төзелеше өчен эшләп түләүчеләрдән дә шикаятлар саны арткан. Шундый 27 мең мөрәҗәгать каралган. Ә менә су таша баланы уллыкка алырга теләүче чит ил гражданнары кимегән. Идел буе округында андый эшләр бөтенләй юк. Идел буе округы арбитраж суды 2018 елда барлыгы 10 меңнән артык эшне карый. Аларның күбесе килешү буенча бурычларны үтәмәү яки тиешенчә үтәмәү категориясендә. Мондыйларның саны 4 меңгә якын. Моннан тыш банкротлык турында бәхәсләр шулай ук күп икән һәм аларның саны елдан-ел арта диләр. Шуңа күрә банкротлык эшләрен караучы составның күләмен быел арттырырга да туры килгән. Россия премьер-министры Дмитрий Медведев бүген судларга эш бик күп ди. Тик бу карарларның сыйфатына тәэсир итәргә тиеш түгеллеген искәртә. Суд системасы үсеше өчен быел бюджеттан 200 миллиард сумнан артык акча бүленә. Моннан тыш ул эшне цифрлаштыруның әһәмиятенә дә басым ясый. Активно ведется работа по размещению в интернете решений судов. При этом исключаются утечки персональных данных, расширяется возможность подавать документы в суд в электронном виде. В прошлом году суды общей юрисдикции приняли более 500 тысяч заявлений в электронном виде. Җинаять эшләре буенча былтыр 700 меңгә якын кеше ирегеннән мәхрүм ителгән, 2 меңләп шикләнелүче җәзадан котыла алган. Суд эшен җиңеләйтү өчен Россиядә 2018 елда гомуми юрисдикциялы 9 кассация суды һәм 5 апелляция суды булдырылган. Рания Абдрахманова, Андерсон Тальцев, Яңа гасыр каналы. Күп функцияле үзәкләрдә хәзер өйнән алырга һәм алыштырырга да мөмкин. Бу хезмәт Татарстандагы һәр бүлекчәдә бүгеннән эшли башлады. Узган ел аларда 30 төрле өстәмә хезмәт күрсәтә башлаганнар иде. Хәзер аларның саны 150-гә җитте. Халык бу уңайлыклардан канәгатьме? Эше күп, чираты куя киткән. Руслан Хисметдинов материалы. Хәзерге вакытта теләсә кайсы күп функцияле үзәктә 150 төрле хезмәт башкарыла. Мисал өчен яңалары да өстәлә тора. ИННны да алырга мөмкин. Бер атна эчендә ясап бирәләр. Здравствуйте. Что вы хотите? Гөлшат Гыйльфанова күп функцияле үзәккә шул максаттан килә. Әлеге яңалык турында сайттан укып белгән. Паспорт сорадылар, свидетельство о рождении, форма 8 пропискасы инде баланың. Тиз булды. Сотрудников ФЦ чакырды приемга. 5 минут Мондый мөһим документлар алырга килүчеләр биредә шактый. Беренче көнне үк шул кадәр кеше булыр дип уйламаганнар да. Безнең бүлек якынча 400 гариза кабул итә. Һәрбер белгеч 50-60 гариза кабул итәргә тырышам. Узган ел гына 30 яңа хезмәт өстәлә. Бу пенсия яшенә җитү һәм төзелеш беткәнлеге турында белешмә, хәтта биометрик паспорт алырга да мөмкин. Заменить можно при смене фамилии. Хәзер фамилияны алыштырганда, ИННны югалтканда безнең үзәктә яңасын алырга мөмкин. Моның өчен документлар белән килергә кирәк. Кабатланган очракта 300 сум дәүләт пошлинасы түләнә. Күп функцияле үзәктә башкарылган хезмәтләр саны белән бергә мөрәҗәгатьләр саны да арта. Узган ел гына документлар алырга 4 миллион кеше килгән. Идән ерак түгел, мәсәлән, минем өчен килдем, интернетта язылдым алдан. Язылган вакытына килдем, документларны алдым. Это замечательно, прогрессивно и, как сейчас говорят, продвинуто. Быел күп функцияле үзәкләр Казанда тагын ачылачак. Өстәмә офислар авиатөзелеш районы Юдина һәм Салават күпере комплексында барлыкка килә. Соңгы 4 елда гына Питрәш, Апас, Камаландагы үзәкләр ремонтланган иде. Хәзер Шаллы, Әлмәттәге офисларда яңа шартларда эшли. Руслан Хисметдинов, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруның төп чыгарылышын карыйсыз салдагы минутларда. Казан үзәгендә кино төшерәләр. Гимнастерки. Злайха күзләрен ача фильмның чираттагы кадрлары ничек туа? Айгөл Бәдретдинова репортажында. Ягулык дип борчыласы юк, техник күзәтү дә кирәкми. Отын гына чыдасын. И вот я решил поставить оглобли на машину. Взял москвич у соседа. Отлы техник уйлап табучылар турында Гөлназ Гыниятова. Эшне дөрес оештырганда гына уңышка ирешергә мөмкин. Татарстан дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин бүген Әтнә районы сессиясендә катнашып шулай дип белдерде. Биредә ул Татар районында рус теле буенча БТИ күрсәткечләре югары булуына сызыклый. Рус теленнән бердәм дәүләт имтиханнары нәтиҗәсе буенча Әтнә республика районнары арасында 2нче урында. 2017 һәм 2018 елларда авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы рейтингында да беренчелекне бирмиләр. Бу ел сыерлар санын арттыруга зур өлеш кертелгән. Фермерлар һәм шәхси хуҗалыкларга килгәндә аларга үз мәшгуль сыйфатында теркәлергә
кирәкми. Элеккегечә эшләячәкләр ди парламент җитәкчесе. Абсолютно чисто сельский район, который славен своими успехами в сельскохозяйственном секторе экономики, особенно в животноводстве, в растениеводстве, переработка начинает подниматься. Республиканың авыл хуҗалыгы тармагына 800-гә якын белгеч җитми, әмма Лениногорскиның Түбән Чыршылы фермеры бу проблеманы чишүнең үз юлларын тапкан. Хуҗалыкка эшкә кайтучыларга бушлай өр-яңа фатирлар бирә башлаган. 3 ел эчендә 12 белгеч авылга килеп төпләнеп калган. Тораклы гына әйтмиләр, тагын ниләр эшләнә? Моны Филүзә Хәмидуллина күреп кайтты. Анастасия Максимова Спартак хуҗалыгында иң яшь белгечләрнең берсе. Казан ветеринар академиясын тәмамлап, моннан 3 ел элек бирегә эшкә кайта. Тормышны башлап җибәрергә 200 мең сум, торырга яңа фатир, яшь белгеч 2 дә уйламый ризалаша. Нам инвестор обещал. Безгә инвестор йорт төзеп бирәм дидән. Башта авылга кайтып хуҗалык белән танышып килдек. Ошады, кызыксындыру чарасы әйбәт иде. Кешегә әйтеп булмый, килегез, эшләгез дип. Башта без менә карар чыгардык салырга, төзергә. Төзелеш дәврендә менә бу специалистлар безне бер тапкыр карап киттеләр. Һәм инде алар укып бетергән вакытка без бу үйне өлгерттек. По своему вкусу все сделали. Нам нравится, как в городе мы сейчас живем. 70 квадрат метрлы 3 бүлмәле фатир үзләренә обой ябыштырып җиһазлар куясы гына калган. 10 ел эшләсәләр, бу фатир тулысы белән аларның үзләренә була. С такими условиями ярдәм итеп торганда авыл җирендә рәхәтләнеп эшләп була. 3 фатирга 2 миллион сумнан артык акча китә. Берничә ел эчендә хуҗалыкка чит төбәкләрдән 12 белгеч эшкә кайткан. Әлеге йорт янәшәсендә узган ел балалар мәйданчыгы да төзиләр. Атынгычлар, таулар, кечкенә генә спорт мәйданчыгы да бар. Шулай итеп авыл уртасында тагын бер кызыклы урын барлыкка килә. Спартак хуҗалыгы районда иң зурлардан санала. 40-тан артык кеше эшли биредә, әмма ул да аз. Инвесторлар киләсе елга 4 фатир төзеп, тагын яшь белгечләрне җәлеп итмәкче. Лениногорск районыннан Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Әйтелмәгән васыят, рәшә, матурлык бер генә сәгатькә. Бүген Галиаскар Камал театрында язучы Әмирхан Еникинең тууына 110 ел уңайыннан зур чара үтте. Ул татар әдәбиятына тормыш көнкүрешләрен һәм кеше характерларын тәэсирле чагылдырган язучы булып кирип калды. Шәхесләр, укытучылар һәм студентлар Еникине ничек искә ала? Руслан Хөснетдинов шул хакта. Театр фойесында Әмирхан Еникинең китапларынан күргәзмә оештырылган. Әлпат шәхесләр язучы белән бәйле хатирәләрне яңарта. Хатип Миннегуловка Еники белән якыннан аралашу бәхете тәти. Хәтта өендә берничә тапкыр кунак була. Достоевский тиранда үз йорты белән тора иде. Бакчасын күрсәтте. Мин сорау бирәм, аннан ди. Дигәндә бакчасын анда үстергән үзенең үсемлекләрен күрсәтә башкалар. Мин сүз башлыйм булай гына ди. Аннан хәзер карадык, шул тикле затлар бөтенләй бер тәртиптә өенә кирдем. Чәй эчәбез. Şeyini eril şuşundan kılgan vakitte koynattı. Hazır ondan şeyini güne saldı, onun bürkkedi, ondan sonra tağın saldı. 70 yaşına jitkәч кенә Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясын ала, әмма әдипне гади халык инде аңа кадәр үк бәяләргә өлгерә. Татар прозасының иң бөек язучысы. Ни өчен? Аның прозасы телгә нигезләнгән. Кояш байганда төсләр үзгә. Үзе тыйнак тыныч булса да каләме белән күңелләргә үтеп кирерлек итеп язган. Яшьләр әсәрләрен әле дә яратып укый. Әмирхан Еники ул психологияктан көчле язучыларның берсе. Аның әйтелмәгән васыят әсәре әле көндә дә яшьләр арасында бик ныклап укыла торган әсәр. Әмирхан Еники исеме минем өчен чынлап та бик якын. Мин күп еллар элек Казан дәүләт педагогика университетын тәмамлаган елда нәкъ менә Әмирхан Еники иҗаты буенча диплом эше яклаган идем. Әмирхан Еники әсәрләреннән үзекләренә халык тын да алмый карады. Шарага төрле буын вәкилләренең килүе аның иҗатының никадәр югары дәрәҗәдә булуын күрсәтә. Руслан Хөснетдинов, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Казан үзәге бүген кино үзәгенә әверелде. КФУ ишек алда әйтерсең Голливуд павильоны. Монда Зөләйха күзләрен ача фильмының чираттагы күренешләрен төшерәләр. Гүзәл Яхин әсәре геройларын Евгений Антропов, Евгений Морозов, Юлия Пересильд кебек танылган Россия театр һәм кино йолдызлары уйный. Печән төягән арба, НКВД машиналары һәм башка 20нче гасыр атрибутикасын бездә күреп кайттык. Камера, мотор, башладык диясе килә, әмма бу әле әзерлек кенә. Менә печән арбасы, менә капчык бидон, бу кулакларга каршы өндәүче плакат. Нәкъ 20нче гасыр башындагы сыман. Казан федераль университет ишегалды, реквизит белән тула, актерлар грим бүлмәсендә рольгә керә. Ну, есть книга, которую я очень долго читаю, потому что мне, например, эмоционально тяжело. Юлия Пересильд Совет хакимияте өчен көрәшүче хатын-кыз ролендә. Игнатовны Евгений Морозов уйный. Бүген Казанда аларның аралашу күренешен төшерәләр. Соңыннан Игнатовның җитәкчесен КГБ кулга ала. Төп герой 800 кешелек эшелонны җитәк
үзәкләргә ризалаша. Очень тяжело, объясню почему. Элеккеге күренешләрне тасвирлау бик авыр, чөнки бар җирдә замана әйберләре, юллардагы тамгалар, бордюрлар безне кыш һәм бөтен нәрсәне каплаган кар гына коткара. Замана уңайлыклары, мәсәлән, кондиционерлар шушы рәвешле чорнап куела. Казан медицина университеты бинасы халык комиссарлары советы каршындагы сәяси идарәгә әйләнә, әйдә 21-нче гасыр машиналары урынына менә мондыйлары. Романның җәйге көзге күренешләрен 7 ноябрьдә үк төгәллиләр. Симрук бистәсен Чулман буенда Лаеш районында төшерделәр. Мәскәүдә тоткыннар белән баткан баржаны, тимер юлы вакыйгаларын күрсәтәләр. Ярославльдә вокзал, Кукмара районында мәчет күренешләре, Чират Казан Кремлендә. Перекрытие несколько дней. Кремль янында олаулар карваны 200 кешелек массовка җыелачак. Мәскәүдән атлар алып килдек. Юлны ябарга туры киләчәк. Казанлыларга бераз кымачауларбыз инде. Кино өчен барысына да әзер тамашачы. Зөләйха күзләрен ача фильмын 21 февраль көнне төшереп бетереп, көз көне күрсәтергә планлаштыралар. Айгөл Бәдретдинова, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. Борынгы һәм заманча технологияләрне бергә кушып, Татарстанның Алабуга районы Ширкәс авылында яшәүче укытучы от машина эшләп куйган. Әлеге гадәти булмаган транспорт чарасы иске Москвич кузовыннан һәм ночка кушаматлы оттан гыйбарәт. Аны хәбәрчеләребез дә күреп кайтты. Бер от кеше техник күзәтү белән бернинди проблемалар юк. Шундый гадәти булмаган транспорт чарасын Иван Мельников җыган. Когда я был в Казани, я там увидел эту карету Екатерины II. Казанга баргач, Бауман урамында Екатерина II-нең фәетонын күрергә туры килде. Каретаның тәртәләре бар иде. Мин шундый тәртәләрне машина кузовына куярга булдым. Нәтиҗәдә лашомобиль, ягъни ат мобиле килеп чыкты. Иван Мельников күрше авылда укыта. Көн сайын 3 чакрым барырга кирәк. Менә шул вакытта ат машина кирәк тә инде. Аның белән яңгырда, карда куркыныч түгел. Авылдашларга да бик ошый икән. Я вырос в деревне, мы привыкли на санях. Мин авылда туып үстем. Без атшаналарына һәм арбаларына күнеккән, бу заман чарба. Москвич кузовын шулай куллана башлагач, бар авыл белән шаккаттык. К нам приезжают туристы. Әнә нинди энтузиастлар яши бездә, тормышны кызыклы итә беләләр. Безгә хәтта туристлар да килә башлады. Мәктәп укучылары кызыксыналар. Шундый кулибиннар авыл җирлекләрендә аз түгел. Нурлат районы Чулпан авылында яшәүче Әнвәр Насыйбуллин патшалар каретасы ясап халыкны шаккатыра. Гаилә коруларына 40 ел тулуга хатынын аиләгә шундый бүләк ясый ул. Киноларда гына күргән бар. Кинодан бер кай музейда күргәнем берендә дә. Менә үзем уйлап үзем итеп, бер кай алмадым, карамадым. Свердловск өлкәсе Токарево бистәсеннән Анатолий Красновка исә аты кар чистартырга ярдәм итә. Бөтен авыл рәхмәт укый икән. Иван Николаевич эшләмәсен тагын да камилләштерергә уйлый. Хочу установить эту печку-буржуйку. Багажникка буржуйка мич урнаштырырга уйлыйм. Шуннан турба үткәрәм, өстә төтен чыккыч булачак, кузовны шулай җылытачакмын. Аккумулятор куеп, музыка да уйнатырга була. Иван Мельников ерак чакрымнарга да йөри. 20 километр үткән көннәре бар. Ягулык өчен акча бетәде, борчыласы юк. Ночкны көнгә 2 тапкыр сылу белән генә сыйларга кирәк. Гөлназ Гыйниятова, Яңа гасыр каналы. Әлеге сәгатькә шундый мәгълүмат спорт яңалыкларын минем коллегам Илдар Сафиуллин җиткерер. Илдар, хәерле кич. Хәерле кич, Айгөл. Бөтен дөнья универсиада уеннары якынлаша, спортчылар әзерләнәме? Спортчылар инде әзер дип әйтергә мөмкин. Татарстанның 4 чаңгычысы Россия җыелма командасында анда илебез данын яклаячак. Менә Сахалинда узучы халыкара балалар уеннарында безнең Татарстан егете беренче алтын медальне яулады. Искиткеч. Спортта бу һәм башка яңалыклар турында кыска рекламадан соң дәвам итәрбез. Бездән аерылмагыз.
Сахалинда бу көннәрдә кышкы спорт төрләре буенча беренче халыкара уеннар бара. Татарстан егете Данил Садриев чаңгы белән трамплиннан сикерүдә алтын медаль белән бүләкләнде. Лениногорск спортчысы чемпион исемен яулаудан тыш чаңгы белән 84 метр ераклыкка очып яңа рекорд та ясады. Азия балалар дип аталучы ярышлар бу атнахырына кадәр дәвам итәчәк. Анда 1300 спортчы катнаша. Татарстанның 4 чаңгычысы бөтен дөнья универсиадасында катнашырга юллама алды. Ялтызай спорт үзәгендә студентлар арасында чаңгы узышлары буенча бөтен Россия күләмендәге ярышлар ахырына якынлашты. Бу спорт чарасы 2-2 мартта Красноярскида узачак бөтен дөнья кышкы универсиадасына сайлап алу этапларының берсе иде. Идел буе физик тәрбия спорт академиясе командасы беренче урынны яулады. Икенче баскычта Пенза өлкәсе, 3тә Псков вәкилләре. Ярышларда Россиянең 37 төбәгеннән 300-дән артык спортчы катнашты. Бөтен дөнья кышкы универсиадасында Россиядән 16 чаңгычы яклаячак. Аларны студентлар уеннарына тантаналы рәвештә озаталар. Уникс баскетболчылары 2 ел ярым вакыт içinde беренче тапкыр ЦСКА командасын җиңде. Баскетболда узган очрашу 71-гә 68 күрсәткеченә төгәлләнә. Бу уңыштан соң Уникс баскетболчылары ВТБның бердәм лигасында 2нче баскычка урнашты. Казан командасын 5 февраль көнне Мәскәү өлкәсенең Химки коллективын кабул итәргә әзерләнә. Фехтование осталары бу көннәрдә Россия беренчелегендә ярыша. Җитез хәрәкәт, төгәл һөҗүм һәм җиңү шатлыгыннан спорт залын яңгыратып кычкырган көчле тавыш. Казан кызы Полина Белоусова җиңүен бәйрәм итте. Минем әтием бу спорт төре белән шөгыльләнде. Башта спорт коралын бирергә курка иде. Аннары барыбер батырчылык итте. Эльвира Шаһива 30 елдан артык тренерлык эшендә чемпионнар, призерлар тәрбияләгән. Бу беренчелек Татарстан өчен аеруча әһәмиятле ди. Әлбәттә, балалар безнең күп йөри, бик сәләтле балалар тоже күп, ләкин күп эшләргә кирәк аның өчен. Эштер буенча җиңүчеләрне ачыклыйлар. 12 комплект медаль уйнатыла. Татарстан егет-кызлар да призлы урыннарга күтәрелде. Иң алдынгылар февраль ахырында Россиянең Европа беренчелегендә яклаячак. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Спорт белән шөгыльләнегез һәм сау-сәламәт булыгыз. Исәнмесез, сыйфатлы һәм арзан аш менәсе телисезме? Данил Майстер моны чынга ашырыр. Данил Сызык, Майстер.рф, телефон 2-167-166. Янык погода сервисы мәгълүматы буенча көньяк чыгышта. Бөгелмә Баулы Оснакайда карлы, 10 градус салкын. Төньяк чыгышта Түбән Кама, Таныш Алабугада бераз кар яучак. Температура 7 градус. Төньякта Минзәле, Эгәрҗә-Мензелевскида урыны белән кар булу ихтимал, 8 градус салкын. Төньяк батышта Орша, Кукмара, Балтачта шулай ук карлы, 7 градус. Болгар, Бош, Чөпрәледә кар булу ихтимал, 8 градуска кадәр салкын булачак. Үзәктә Чисте, Нурлатык, Субайда синоптиклар карлы көнмәгъдә итә, температура 7 градус. Алда көннәрдә температуралар бераз күтәрелә. Осму 12 компаниясе гашыклар көне уңайыннан 100 мең сумга хәтле ташлама бүләк итә. Якыннарыгызга бүләк ясагыз. Приволжский трак комплекснан фатир сатып алыгыз. Карау өчен 561 0881 телефон номеры буенча язылырга була. Дорогая, я подарю тебе звезду. А может, лучше квартиру? С нами возможно все. Только в честь праздника Дня влюбленных. Квартиры в ЖК Приволжский со скидкой до 100 тысяч рублей. 561-08-81. Авыртуга түзмә. Доктор Остка шалтырат. Бүсел һәм артрозларына операциясез дәвалау. Доктор Ост федераль шелтәренең медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 10 меңгә якын операциянең кирәге калмый. Ә инде башкалабыз Казанда шулай ук кар яучак. 6 градустан 8 градуска кадәр салкын. Көньякын батыштан көчле җил. Атмосфера басымы Төркемеш баганасының 759 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 75%. Җирнең магнит кырытыныч. Тапшыру ахырында сезнең өчен тагын бер файдалы мәгълүмат. Һава торышының ягънәчесе Фармтек клиникасы. Термексез Раил аппаратында авыртусыз һәм операциясыз Европа стандартлары буенча аденома белән простатитны дәвалау. Казандагы телефон 292 66 77. Клиника Фармте. Радиоволновое лечение аденомы и простатита на израильском аппарате Термекс. Без боли, без операции. 292 66 77.